Баймак районы авыл хуҗалыгының төрле юнәлешендәге грант алучылар исемлеге буенча тәүге урындарда тора. Бүген күптер гаилә малсылык фермаһы, башлаусы фермер, кооперациянең үсеше, килем килдерүсе проектларда әүдем эшләй. Ошо көндәрдә тагы тиктеләгән кеше грант аласак. Район хакимияте башлыгы Илшат Хәмит улы Сидиков әйтүенчә, был эштең башы гына. Алда буласак фермерларда җитди хезмәт көтә. Әйтергә кирәк, ошондай фермерлар аркаһында авыл ерендә эш урыннары барлыкка килә. Уларның эш асуы авыл еренең үсүенә дә булышлык итә. Елда мына күп крестьян фермер хуҗалыктар катнаша, ошо гранттарда, төрле гранттарда һәм безнең бына Баймак районы ул елдагысы безнең республика тарафыннан караганда да, башка районнар менен сагыштырганда без как лидер барабыз бит инде. Быел да мына арык кына фермерлар безнең грант алдылар. Авылда бит инде хәзер мына яңа производстволар асыла бит инде. Шуларның аркасында яңа эш урыннары була һәм мына яңа шул туралы әйтеп киттек. Мына хәдәшләһәгез бүгенге көндә мына как бы опора все-таки авыл яшәй алмай. Бүгенге көндә колхоз совхозлар бетте. Мына хәдгә мына ышаныз.